Һин беләһеңме, был ниндәй медаль? Юк. Был иң кадерле медаль. Матур. Еңү байрағы гәлсәр аша алһыу нурлар һибеп, балкып яздың якты тағындай, тананалы, тәрән тыныслыкта байрак тора музей залында. Батыр һалдат тәнендәге күк унда калган кургаш эзләре, кайнар кан һәм ялкын табы калган һиңгән уга уран һүзләре. Ябай байрак, сиге кайылмаган, суктар тагылмаган һабына, тирәһендә халык әйтерһең дә бүтә галәм уга табына. Ошо ябай байрак алып барган безнең һалдаттарны еңүгә, улар тотып уны үткән җирдә яз якты калган мәңгегә. Ошо байрак иң тәү хәбәр иткән җирдән куллык төне киткәнен, йондыз таккан ажар азаматтар фашизмны тармар иткәнен. Сикһез горурланам уның белән, ләкин дөнья белә шуны ла алганы юк, алмас минең халкым. Башлап яу байрагын кулына. Әмма дошман туган илебезгә, улын худа кылха ягыннан без куербыз тагыла бер байрак ошо якты музей залына. Атай, әсәй. Был иң кадерле медаль. Әйе, шул кадым иң кадерле. Зайни Рафиков, 1923-2006 годы жизни. Поэт, писатель, сценарист, журналист. С 1940 по 1946 годы служил в Красной армии. Воевал рядом с прославленным генералом Тагиром Кусимовым. Автор сценария фильмов «Потомки Салавата», «Шаймуратов генерал». После войны окончил военно-политическую академию и 20 лет жизни отдал военной службе. Награжден медалями за победу над Японией и за боевые заслуги.